Біз республика балалар клиник хастаханасы табиблары ковидның балалар сәламәтлегенә ничек йогынты ясауы турында сөйләделәр. Дәваланганнан соң да ауруның кайбер билгеләре калуын искәрттеләр. Тулырак мәгълүмат келесі сюжетта. Слова тебе говорят, они спасибо. Когда уж спасибо, таешь, я говорю, малыш, спасибо мне. Это спасибо, это уже. Шәфкать туташлары һәм табибларга әйтелгән рәхмәт сүзләре төп бүләк. Ковидтан даваланган кичкенә пациентларның өйләренә кайтыр алдыннан әйткән шушы сүзләреннән дә кадерлерәге юктыр. Невозможно остановить, когда начинаешь кашлять и Йөткерә башлагач туктап булмый. Балаларны өйдә генә давалап булмас иде. Йөрәк иянәге авырулы балаларга бигрәк тә кыен. Суларга кислород җитмей. Гайфуллиннар гаиләсе ковид белән авырган. Күрше палатада ятучылар да шулай ук. 6 айлык Даниярның үпкәсе 50%-ка зарарланган. Әтиян исә прививка ясатырга өлгермәгән. Ковид юктырганнар. Это тяжелая болезнь. Бу хәтәр авыру. Мин моны үземдә тойдым. Бу бик куркыныч. Хастаханәдән өйләренә кайтучыларның йөзләрендә елмаю балкый. Кызыл зонадан көн сайын 5-7 кешене чыгаралар. На сегодняшний день количество детей. Хәзер 30 бала ковидтан дәвалана. Бер ай элек аларның саны күбрәк иде. Бәхеткә балалар арасында авыручылар саны кими бара. Пациентларның хәлен хастаханәдән чыккач та тикшереп торалар. Мультивоспалительный синдром, но это очень тяжелый синдром. Балаларда ялкынсыну синдромы күзәтелде. Бу бик авыр хәл. Аларның каны тиз бозыла, иммун системалары нык түгел әле, йогышка тиз бирешәләр. Табиблар ковид юктырмауның төп чарасы вакытында прививка ясату диләр. Регина Софиуллина, Ләлә Зайнуллина, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары.